Исәнмесез, кадерле подписчикларым, минем иҗатымны яратучыларым. Менә үзем бүген каналга чыгып, сезгә сезнең белән танышасым килде, сезнең белән күрешәсем килде. Әле бу канал бүген өч кенә көн эшли. Шуңа күрә киләчәктә бу каналны инде киңәйтергә, зурайтырга, монда күбрәк мин үзем турында шигырьләрне укыячакмын, яңа шигырьләрне, хикәяләрне укыячакмын. Күбесенчә шушы үзем турында һәм сезнең турында барыгыз да менә ике канал, ике канал шунда ике каналда да булсагыз, бергә-бергә шушы иҗат тормышында яшәп, минем иҗатымны яратканыгыз өчен, мине хөрмәт иткәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Аллаһ Тәгаләбезнең мең-мең рәхмәтләре яусын. Бүгенге видеоязмамны мин мин без үзебез Бүздәктән дип атадым. Ни өчен? Безнең заман, безнең дәвер кешеләре элегрәк шундый җыр бар иде. Без үзебез Бүздәктән елтыр-елтыр күлмәктән күтәрәбез дә эчәбез тар авызлы чүлмәктән. Шундый җыр бар. Шул җыр искә килеп төште дә, без үзебез Бүздәктән дип атадым. Чынлап та, мин Башкортстанның Бүздәк районыннан тумышым белән. Үземнең районны бик яратам, бик сагынам. Туган җиремне, бездә шундый халык яши, уңган халык, җыр-моңга дәртле халык, типтәрләр без. Башкортстанның Башкортстан татарлары, типтәрләр. И бүгенге теманы мин шушы бер шаян хикәядән башларга димен. Ул хикәя минем үземнең тормыштан алынды. Шәхси тормышымнан. Адаш дип атала ул. Адаш. Яз көне 90 еллар башы яз көне Ирек Габдрахманов Бүздәк районы хастаханәсенең терапия бүлегенә дәваланырга керде. Беренче көннәрдән үк үзенең палатадашы Җиһандар Ахмадуллин белән бик якын дуслашып, аның белән әңгәмәләшеп, Кичләрне бергә үткәреп, төнгелеккә Җиһандар үзенең өенә кунарга кайтып китә иде. Без аны шаяртып йөртәдер идек әле. Ул бит көндез лечениене ала да төнгелеккә өйгә кайтып китә. Дневной стационар дип. Шулай итеп, ул көндез минем янда була да, кичтән шул чәйләр эчеп, отбой вакытлары җиткәч, ипләп кенә кайтып китә бергә. Но ничәмә утырса да гел шундый яхшы китап, российский ниләр. Мин элек российский детективларны бик укыганым юк иде. И зрением да начар булгач инде минем әлегесе көндә минус 10 зрением. Күзлекне салсам, мин практически бер нәрсә дә эшли алмыйм дигән күк. Әлегесе көндә минус 10, ә минус 7, минус 8 ул вакытта шулай булгандыр. Җиһандарның бер китабы тумбочка өстендә калган бит. Бу китапта укый башладым, шул кадәр менә күңелгә үтеп керде ул китап менә. Анда язылган шул турыда менә сугыш вакыты какой-то безнең безнең гражданнар сугышы да түгел ул вообще икенче племялар бер племя белән икенче племя сугыша. Хәзер теге племялар килеп баса бит инде. Бер авылны, например, бер племени весь барсын да җыеп алалар. Шуннан зур чокыр казыталар, тирән чокыр. Чокыр кырына тезеп бастыралар. И әйтә вожак племени, кем минем племяга кушыла, кем үзенең племясен ташлый, кем үзенең гаиләсен ташлый, кем минем племяга кушыла, Менә минем якка чыгыгыз, ди. Чокырның теге ягында торалар, барсы да тезелеп. Зур, күп, күп кеше инде анда. Ну, бер кеше чыга, бер кеше чыга. Чокырның бу ягына чыга да, аны шунда чокыр кырына бастырып куя вожак племени. И ни тегеләрен инде үтерәләр, чокырга ыргыталар. Үтереп атып инде какой-то мылтыклары була инде шундый ата торган, ни торган, ул элек бит инде автоматлар ниләр юк. Короче, ни, бу килә инде хәзер тезләнә вожак алдына. Мин ди, семьямны ташлыйм ди, племене ташлыйм ди, сезнең племяга күчәм ди. Шуннан теге ни әйтә дә, вожак племени инде пистолет кебек нәрсәсен ала да моның башына терәй. Ты продал свое племя, ди. Син саттың үзеңнең племяңны. Ты продал свою семью. Ты продал свою землю. За жизнь, дип әйтә ди. Ты продашь и меня, и моя племя продашь. Шуннан мылтык белән, пистолет белән атмакчы булган икән. Теге аларның бит инде советник күк нәрсә була племяда. Советник килгән дә кулын алган да бер очлы гына ботак, очлы гына ботак болай иттереп ниткән, үтерергә инде теге адәмне. Ему жалко пули дигән теге әйткән инде советник. Его жизнь не стоит цены пули. Шуннан теге вожак әйткән, ну тогда пусть үзенең хакын белеп үлсен. Пускай узнает свою цену и умрет. Шул көенә тере көенә этеп төшергәннәр дә, и шул көенә тере көенә күмгәннәр теге үлгәннәр белән бергә. Ну, бик ни инде шундый ул озын иттереп язылган инде. Матур итеп. Мин аңа кыскача гына әйттем, но смыслы шулкадәр көчле булды, миңа действовать итте. И мин шул көннән башлап чирләдем шундый китаплар уку белән. Җиһандар килде дә, уколлар алды да, көндез дә каядыр югалып бара ул. Или эшенә барып килә шунда, или нигә. Мин китап укып палатада ятам. Безнең терапия бүлегенең медсестрасы ул көнне как раз безнең А классында укыган минем классташ Анфиса. Анфиса ишекне ачты да керде. Ирек, сине телефонга чакыралар, диде. Ну, китапны куйдым да, тапочканы кидем дә, бардым телефонга. Барсам, бер хатын-кыз, ну, миңа таныш түгел. Но тавышы без университетта бергә укыган Земфира тавышына ошаган күрше авылдан, Якуб авылыннан Земфираның тавышына ошаган. Земфира синме, дим? Син нәрсә, ди? 2 сәгать тә үтмәде, хатыныңның тавышын да танымай башладыңмыни, ди. Скоро мине дә танымассың әле, ди, тагын 1-2 сәгатьтән, ди. Мин әйтәм, гафу итегез, ялгышасыз, минем хатын юк, мин әйтәм, мин әле өйләнмәгән дим. Ә, син шулаймыни әле, син өйләнмәдең дәмени әле? Торып кына куйдым да киттем инде, ну, действительно, не по адресу она попала. Барып яттым, ун минут та үтмәде, где-то 5 минут чамасы үткәндер, юктыр, әтисе тагын, Ирек бар иде, сөйләш инде, тагын звонить итә бит. Ну, бардым да аңлашып нитәйем дигән инде, трубканы алган инде, инде истерика уже. Китте, фәлән тегән, өч бала, тегеләй, былай. Мин синең җаныңа, җаныңны, җаныма үреп шулай лапшыны инде. Страшный хәлләр сөйли инде. Үземнең күздән яшьләр дә килеп бетте дигән кебек. Ул да җылай, мин дә җыларга җиттем. Мин гафу итегез, мин әйтәм, сез ялгышасыз ахрысы димен. Мин бит, мин әйтәм, өйләнмәгән әле, минем семьям юк димен. Син Ирек Габдрахмановмы ди? Миңа Ирек Габдрахманов кирәк ди. Мин әйтәм, мин Ирек Габдрахманов димен. Шуннан торып кына куйдым да, тагын кайтып яттым китап укырга. Бер ун минут үткәндер, юк, тагын Анфиса әйтә, Ирек, бар инде сөйләш инде, сине тагын телефонга чакыралар. Барсам, бу юлы инде мин әйтәм, аруын әйттереп, усалын әйттереп әйтермен дә инде, дип барган идем, трубкада әти хәл белергә звонить иткән булган. Шуннан инде бу хәлләрне онытып, бераз ниткәч, ишектән көлеп килеп керделәр, ирле-хатынлы. Ирен култыклаган болай иттереп. Ә юк, ашыгам микән, ә, ашыгам, самый кызыгы. Ишектән чәчләре шулай кыш көне бит инде, чәчләрен төшергән, башына шапка да кимәгән, озын чәч. Ишектән пәлтәләрен ычкындырган, кая Ирек Габдрахманов ди. Шуннан теге медсестралар ниләр ишектән аның артыннан килеп кергәннәр бит инде. Бей, менә үзе ята. Шаярмагыз әле минем белән ди. Кая Ирек Габдрахманов ди. Бей, менә бит дигән хис итә. Менә, менә Ирек Габдрахманов ята үзе. Юк, ул түгел ул. Биргә кул чыгып, кул селтәп чыгып китте. Кычкыралар, акырышалар хәзер. Короче, үзегез аңлайсыз инде. Ул мескенкәй Ирек Габдрахманов реанимациядән аны китереп терапиягә салганнар да, система куеп йоклап киткән, күрше палатада йоклап яткан булган. Батырша авылыннан Ирек Габдрахманов дигән җегет. Бу хатынга инде скорый белән алып киткәч, реанимациягә звонить иткән дә инде. Аны терапиягә күчерделәр дигән. Терапиянең номерын карап, Ирек Габдрахманов сезнең отделениедә ятамы? Әйе. Телефонга чакырылмыйсызмы? Ну, мине бит инде теге больницаның песенә кадәр беләләр дигән күк. Чакырабыз, хәзер чакырабыз. Шулай итеп, шундый сырына көлеп килеп керделәр, ирле хатынлы. Шундый кызык хәлләр дә була. Менә шундый кызык хәл белән башлап җибәрергә дидем инде әңгәмәбезне. Алда көннәрдә тагын кызык-кызык историяләр булыр. Бергә булыйк, иптәшләр, дуслар. Подписчиклар күбәйсен, бер-берегезгә әйтегез, дусларыгызга әйтегез, якыннарыгызга әйтегез. Матур җырлар, кызыклы хикәяләр, кызыклы тарихлар шаукымында шушы ике каналны бергә, ике каналда икесендә дә мин эшлим, икесендә мин алып барам. Шуңа күрә шикләнмичә, курыкмыйча керегез, икесенә дә язылыгыз и һәрвакытта минем белән булыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алдагы тапшыруда, Алла боерса, үземнең язган шигырьләремне укып үтәрмен, матур гына бер ике-өч шигыремне. Сау булып торыгыз.